Дуслар, менә әкренләп инде без хәзер кышка да килеп кереп барабыз. Кыш инде ул курыкмыйча күпләп ит ашый торган чорда булып исәпләнә. Бүген менә без шушы итле, туклыклы ризыкларыбызның берсе элек-электәннән бик популяр булган, рестораннарда гына бирелә торган аш азу, татарча азу пешерергә өйрәтәбез. Моның өчен аңлаганча безгә кирәк була инде ит. Ит булырга мөмкин ул бәрән ите дә, сыер ите дә, ат ите дә, безнең очракта менә бозау ите. Аның үзенчәлеге шунда азуның, анда бөтен ризыклар да озынчалап туралалар. Менә безнең итебез дә шушылай озынчалап турадык без аны. Кирәк була безгә бәрәңге бит инде, суган кирәк була һәм озынчалап туралган тозлы кыяр. Без итебезне аерым казанда менә калын төпле казанда кыздырып алачакбыз. Аңа хәтле әле без аңгар менә шушылай май салабыз. Май салабыз һәм майыбызны кызарга куябыз. Менә безнең хәзер шушылай майыбыз кызды. Безгә кирәк була бит инде итебезне кыздырып алырга. Ул бик яхшылап кызган булырга тиеш була һәр ягыннан да. Итебез шушылай безнең кыза. Ул арада безнең менә икенче табабыз кыза тора бит инде. Ул табада без параллель рәвештә менә шушылай суганны кыздырып алабыз. Шушылай аерым-аерым кыздырып алып, һәр берсендә өлешләп итебезгә өсти барабыз. Суганда кыза. Суганыбыз менә шушылай безнең алтын су төскә керде. Без аңа хәзер менә бер кашык томат пастасы салып җибәрәбез дә, яңадан әзрәк кыздырып алабыз. Хәзер мин аны җыеп алам. Бераздан мин аны ит өстенә өстәячәкмен. Һәм шушы ук табада тозлы кыярны кыздырып алабыз. Безнең итебез менә шулай алтын су төскә кереп кыза. Ул арада менә безнең кыярыбыз да кызып килә. Кыярның өстенә әз генә аның тозлы суын да салырга мөмкин. Ул азуга үзенә күрә бер тәмле тәм бирәчәк. Буларның барысы да өсләре ачык килеш кыздырыла инде, өсләре томаланмый. Менә хәзер мин кызган ит өстенә үзебезнең әзер суганыбызны салам. Һәм инде аңгар томалап пешерү өчен әз генә су салам. Бүтән бераз кысабыз. Өстен ябабыз. Җыеп алабыз шушылай. Һәм шушы ук табада без кыздырып алабыз. Хәзер бәрәңге. Бәрәңгене хәтта булгатырга да кирәкми, аның шулай ук ит кебек башта бер ягы кызсын, аннары инде әйләндереп икенче ягын кыздырып алырбыз. Әзер тозлы кыярыбызны без салабыз шулай ук итле суган өстенә. Һәм алар менә шушылай тагын бергә томалап пешәчәкләр. Менә безнең бәрәңгебез шушылай кызды. Аңа инде ул пешеп бетсә дә ярый, пешеп бетмәсә дә ярый, чөнки аның әле менә бу ит белән бергә әзрәк тушит итәсе бар аны.
томалап пішіріп аласы бұл. Қазір біз аны өзіміздің мынамда пішіп отыра тұрған итебез үстіне солабыз. Biz аларын мына шушылай бүтінсін қазір бір 10-15 минут томалап пішіріп алабыз. Тәмінше тұз солашақпыз, тәмлеткішлер солашақпыз. Азуыбыз әзір болып келе. Мына қазір біз аңа тәмінше тұз солабыз. Мына шулай. Бұрыш себебіз. Hem туралған сорымсақ солабыз. Bir iki güne minut ул біздің шушылай қойнап отыра, hem біздің даны табынға берешекпіз. Дуслар, мына біздің азу шушылай матур болып пішті. Табынға аны түрліше шығарған екен. Кімгәдір қоймақ білен шығарған екен, кімгәдір қатық білен рәхәтләніп мына шушылай қолданыңыз біздің рецептларына пішірегіз.